Сәләт ул минем өчен күңел халаты. Сәләт минем өчен ул гаилә, яшәү рәвеше. Сәләтнең кыйбласы төгәл булсын, туры булсын. Сәл кешеләр сәләтне үстерсен, ныгытсын, сәләтлеләр тагын да күбрәк булсын. Бер тапкыр сәләткә килгән кеше ул аны һәр вакыт үзенә тартып тора. Сәлкеш булсынмы ул, әйдаман булсынмы, остаз булып киләме ул. Сәләт ул мөхит. Әйтәм бит, сәләтне тоярга кирәк аны. Монда булыр өчен. На самом деле я не ожидала такого активного внимания от детей, но мне и очень приятно, с одной стороны, с другой стороны, я чувствую, конечно, большую ответственность, когда столько детей проявляют к тебе большой такой интерес. Классно, я, конечно, супер зарядилась, и здесь очень хорошая атмосфера, и очень классные, свободные, активные дети, и это не может не радовать. Сәләт ул шундый уңдырышлы җир кебек. Монда ниндидер элек утырткан орлыклар инде шытып чыккан, аларның үскәнен күрәсең һәм бу бик нык илһамландыра. Алга таба да ничектер юмарт рәвештә орлыклар чәчүне дәвам итәргә. Шуңа күрә сәләткә биләргә кайтам. Һәр вакыт сәхнәгә чыккан вакытта син сәл кешеләрне күрәсең, балаларны күрәсең, аларның елмаюларын күрәсең һәм шулай үзең тукланасың энергия белән.